өлкәсе, Вахитова Виктория, Рәфис кызы, Роберт Миннерлин шагыйре Хәмдия әби пәриләре. Капка төбенә җыелып сөйләшәләр әбиләр. Хәмдияләрнең өенә ияләшкән пәриләр. Хәмдия әби үзе башта бик курккан, ләкин Хәмдия әби пәриләрнең әйбетеннән юккан. Алар Хәмдия әбигә суга баралар икән. Үзе күрмәгәндә генә утын яралар икән, бәрәңге алалар икән, карда көлиләр икән, ләкин үзләре әбидән качып йөриләр икән. Бабайлар әбиләр нишләргә белмиләр. Мондый хәлләрнең булганы ел күптән инде. Безнең авылда пәриләр биш бултып беткән иде. Хәмдияләрнең пәриләре нишләтәбез җәмәгать? Тик Хәмдия әби үзе пәриләрдән канәгать. Бары укучылар гына ни өчендер көләләр. Пәриләрнең кем икәнен алар